Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Инде Киров өлкәсенең Диния нәзарәте рәисе Нияз хәзрәт Рәҗәпов булам. Инде әлхәмдүлилләһ, менә бик шатмын шушы инде 8-нче шушы форум үткәрелүенә. Чөнки инде бу форумда, әлбәттә, без дин әһелләре үзләребезнең туган якларыбызга төрле-төрле тәҗрибәләр, төрле-төрле яңалыклар ишетеп кайтабыз һәм аларны үзебезнең төбәкләрдә кулланырга. Әлбәттә, инде менә бүгенге секциясе безнең шушы инде мәчет, мәчетләребездә, мәхәлләләребездә милли аң мәсьәләсе бүгенге көндә ул бик актуаль булып тора. Һәм дә инде бу вакытларда ничек итеп без милләтебезне, телебезне, тарихыбызны саклап кала алабыз, аның нинди чаралары бар, шул турыда инде төрле-төрле уйлар, төрле-төрле фикерләр, тәкъдимнәр, тәҗрибәләр булды, әлхәмдүлилләһ, бик файдалары бар. Чөнки инде елдан-ел шушы әйберләр безгә яңа төрле көч биреп, яңа төрле фикерләр, яңа төрле эшләргә дәртләнеп кайтып, иншалла, инде менә үз җирлекләребездә шушыларны кулланабыз. Әлхәмдүлилләһ, Киров өлкәсе Диния мөселманнары Диния нәзарәте дә инде бу эштә ерак тормый. Мәчетләребездә, әлхәмдүлилләһ, төп татарлар яши торган районнар, әлбәттә инде Малмыж районы, Нократ Аланы районы һәм инде шушы районнарда безнең татарларыбыз инде тупланган шушы район авылларында. Инде авылларыбызда, әлхәмдүлилләһ, вәгазьләр бара татар телендә, балаларыбыз укытыла һәм дә инде шушы дәресләребез, шушы гыйлем бирүләр, Шушы мәҗлесләр булсынмы, төрле-төрле бәйрәмнәр булсынмы, Гаид бәйрәмеме, Ураза гаете, Корбан гаете, һәрберсесен дә инде әлхәмдүлилләһ, инде татар телендә алып барабыз, үз туган телендә. Инде әлхәмдүлилләһ, менә быел 2017 нче елны Диния нәзарәте тырышлыгы белән инде Вәгазь дип аталган инде гәзит чыгара башладык. Бу гәзит инде безнең имамнарыбыз өчен, өлкәннәребез өчен, урта буыныбыз һәм балалар өчен дә чыгарыла. Бу гәҗитнең өстәлендә вәгазьләр, тәрбияви дәресләр, тарихыбыз чагылдырыла һәм балалар өчен дә кызыклы бит оештырылды. Инде үзебезнең каналларда үзебезнең татар телле мультфильмнар, кинофильмнар, тарихыбызны чагылдыра торган шушындый чаралар булса, инде тагын да әле бу тәрбиягә бик яхшы бер үрнәк бирер иде. Чөнки инде менә шушы бүгенге көндә балалар менә бу әйберләргә бәйле. Һәм дә инде яшьләребез, әлбәттә инде, әкренләп телевидениедән читләшеп, инде интернет урыны бар бит инде. Һәм дә инде күп яшьләрдә телефоннар, планшетлар аша интернетларга чыгып, төрле-төрле сайтларга кереп, һәм дә инде менә шушы татар сайтларыннан да инде менә бергәләп аларны ияләштерү һәм дә шушы татар сайтларында алар кызыксына торган әйберләр булдыру өстендә дә Әле безгә эшлисе эшләр алда бик күп. Шуңа күрә дә инде, иншалла, Алла Субхана ва Тәгаләнең ярдәме белән шушы милләтебезне, телебезне, тарихыбызны барларга, шушы чараларны бергәләп үткәрүдән, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә, иншалла, хәерле нәтиҗәләрен бирер дип ышанабыз. Әлхәмдү Раббил Галәмин. Барча галәмнәрне юктан бар итеп яраткан Субхана ва Тәгаләгә мактау сәнәләр булсын, Раббым. Сөекле пәйгамбәребезгә йөрәк түрдән чыккан салават шәрифләребез, догаларыбыз, Раббым. Мин Хәкимҗан хәзрәт, Свердловски өлкәсеннәнмен, имам-хатиб Нур мәчетеннән. Без, Аллага шөкер, менә ел саен шулай җыелып Казанга килеп, бер-беребез белән әңгәмә алып, киләчәкләребезне парлап, ниләр эшләдек, ниләр кылачагыбызны, кая барачагыбызны белеп яшибез, аңлашабыз. Без рәхмәтлебез безне монда чакыруларына, безне таныштыруларына. Шуңа Субхана ва Тәгаләнең һәрберебездә төрле төбәкләрдә яшәгән мөэмин мөселманнарга үзебезнең татар халкыбызга Аллаһ Тәгалә мәфәкать бирсен, сау-сәламәтлек, бәрәкәтле тормышлар бирсен, Раббым. Ышанычлы булып, киләчәгебезгә, Раббым, нык торып, шушы дөньяда аякларыбызны нык тотып, табаннарыбызны нык тотып, диннәребезне куәтләргә насыйпләр әйләсен. Инде гомерләр үтеп бара. Мин дә дин юлына басканда 40 кына яшь иде. Намазга басып, 22 ел хәзер дин юлында. Шуңа күрә аның авырлыклары да булды. Әлхәмдүлилләһ, аның җиңеллекләре шатландыра. Укулар бара, әлхәмдүлилләһ. Татар теле дә укытабыз. Кечкенә мәдрәсәбез дә бар, мәчетебез бар. Шуңа күрә халкыбыз уянды, күрде, белә. Төбәкләрдә бигрәк авыр иде. Динебез. беткән хәлдә иде. Белмиләр иде, намаз укыган кешеләр юк иде. Шуңа күрә мөгаллимәләребез дә бар, хаҗ кылып кайткан күп кешеләребез дә бар. Менә кемнәр мине белә, кемнәр күрә, үзебезнең төбәктә дә мин аларга шушы Казан шәһәреннән, нурлы шәһәрдән сәлам җибәрәм. Аларга догада булып, безнең бер-беребезгә дога кылып, рәхмәтлек теләп, чиста пакь яшәргә насыйплар әйләсен. Калган токымларыбызны, килгән өммәтләребезне дә, бездән соң оныкларыбызны да шушы үзебезнең чиста пакь мөхитебездә тәрбияләргә насыйплар әйләсен. Без күп ялгышлар җибәрдек. Әйткән эшләребез законнар кабул итеп тә эшләнмәде. Һәм татар теленең түбән дәрәҗәдә булуы бу турыда сөйли. Фәрит Уразаев сөйләми. Татар теле сөйли. Һәм безгә күрсәтеп тора безнең мөшриклегебезне, нәрс нинди халәттә икәнебезне. Шуңа күрә биналар ачырбыз без, ленталар кишербез. Әмма ләкин милли аң темасына килгәндә, аерым бер юнәлеш, аерым бер хәрәкәт һәм аның элемтәләре горизонталь, турыдан-туры, арадашсыз бер-беребез белән. Моның өчен безгә бернинди ераклык тагын, бернинди каршылык та юк. Бүген яңа технологияләр заманы. Һәм тагы бер сүзне әйтәсем килә. Татарның, монысын русча әйтәм, виртуальный татарский мир. Нәрсә соң ул? Нишләп без аны бүгенге көнгә кадәр төземибез? Һәрберебезнең кесәләрендә телефоннар, өйләребездә компьютерлар. Бер-беребез белән минутлап, секундлап аралашабыз. Виртуаль татар дөньясы ул татарны татар итә торган үсеш нокталары. Шуларның үсеш нокталарын туплаган информация кыры. Анда һәрбер татар дөньяның төрле ноктасыннан кереп информация бирә һәм информация алырга тиеш. Һәм ул татарны 24 сәгать һәм 365 көн елына татар итеп, мөселман итеп саклый торган шушы информация тупларга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Кадерле милләттәшләрем, дин кардәшләрем, абзыйлар, апалар. Бу секциягә куелган тема Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлекләре дигән тема. Ул бик зур, гаять дәрәҗәдә олы, әле ачылмаган тема. Һәм моны бер секция кысаларында гына ачык та бетереп булмаячак, чөнки чит илләрдә, әйтик, Япониядә милләтнең холкын өйрәнә торган тулы институтлар эшли. Ә без шушы зур теманы бер секциядә ачарга тырышабыз, ансы да яхшы. Шуңа күрә чыгышым башланганчы ук бер тәкъдим белән дә әйтәм, шушы Ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлекләре дигән темага Дин әһелләрен җыеп, галимнәрне җыеп, фәнни-практик конференция уздырырга кирәк. Бу бик зур әйбер. Милли үзенчәлек бит ул милли холык, милли характер дигән сүз. Милли сыйфатлар дигән сүз. Шуннан милләт тора. Ягъни синең холкың ничек, синең тормышың да шундый дигән сүз. Ә үзегез беләсез, безнең милләт Ул империяләр тоткан халык буларак, безнең милләт составында әллә кемнәр бар. Безнең милләт составында мәҗүсиләр дә бар, фин-угыр халыкларының да бер өлеше бар, чуашлар, марилар татар булып киткән. Һәм бу халыклар ислам диненә дә үзләренең гореф-гадәтләрен алып киләләр. Менә мин тарихчы буларак та, язучы буларак та шушындый анализ ясадым. Ислам динендә булмаган әйберләр килеп-килеп чыга бездә. Карга боткалар име, буразнага йомыркалар тәгәрәтеп җирдән әллә нәрсәләр сорау, ширекләр, бидгатьләр каян килә микән безнең 1000 ел буе ислам динен тоткан татар халкына дигән сорау куйдым да, бу шушы мәҗүси геналардан калган мәҗүси милләтләр белән ияреп кергән гореф-гадәтләр дигән фикергә килдем. Менә хәзер безнең милләтебез бүгенгесе көндә юллар чатында тора. Мин моңа Тукай әйтмешли, ятсам, торсам, бар хәсрәтем, син бит минем милләтем дип, көне-төне уйлыйм һәм бу милләт кая бара? Без әле кая барабыз, дип язган Тукай, үлер алдыннан. Без әле кая барабыз, дигән. Менә милләтнең 5 проценты 5 вакыт намазлы. Әйдәгез, ачыктан-ачык әйтеп сөйләшик әле, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә безгә 25 ел срок бирде, чирек гасыр шушы үзгәртеп корудан соң мөмкинлекләр бирде. Шундый иркен вакытлар булды безнең дин тотарга, име? Безгә бер сүз әйтмәделәр, безне утыртмадылар, безне кыйнамадылар, рәхәтләнеп тотырга мөмкинлек бирде. Әмма шушы 5 проценттан артмадык без.